Hayırlı saatte hürmetli jırmın siyüşi tamашaçılarыбыз. Ekranlarda şın көңілден muzikal kıtlaular programması. Teuge жылы iştelikli kıtlau xatыбыз Yugarı Yerki avılında matır gümür kişirüşi hürmetli юбилярыбыз Marat Safuan oğlu Garifulinga яңгырый. 24 октябрь bizning гаилә өчен зур бәйрәм. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез Марат Сафуан улы Гарифуллин 65 яшьлек матур гомер бәйрәмен каршы ала. Без аның иң кадерле, иң газиз кешеләре ихлас йөрәктән туган көне белән кайнар тәбрик итәбез. Безнең кадерлебез Дөмәй авылында Сәхиб Җамал һәм Сафуан Гарифуллиннарның беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Туган авылында белем ала. Армия сафларында изге егетлек бурычын үтәп кайткач, Илеш районы эчке эшләр бүлегендә милиционер булып хезмәт юлын башлый. Оратаба балык булмаганнар эше буенча инспектор БХС бүлегендә опер уполномоченный булып эшли. Эшләгән дәврдә милицияның Уфадагы махсус урта мәктәбен, Свердловск өлкәсенең югары уку йортын тәмамлый. 1988 елдан башлап лаеклы ялга чыкканчыга кадәр начальник урынбасары, тикшерү бүлекчәсе начальнигы вазифаларын башкара. Намуслы, тырыш хезмәте хөкүмәт тарафыннан югары баһалана. Бик күп медальләр, эчке эшләр бүлегенең отличник билгесенә, мактау, почет грамоталарына, рәхмәтләренә лаек була. Безнең кадерлебез эшләгән коллективында һәр вакыт хөрмәтле, ихтирамлы хезмәткәр булды. Гаиләсе өчен үрнәкле тормыш иптәше, хәстәрчел, әти, назлы, карт әти ул. Әниебез Рәзинә Хәмзә кызы белән тату гомер кичереп, күркәм дөньялар тергезеп, безгә ике кызларына яхшы тәрбия, югары белем биреп, олы тормыш юлына аякка бастырдылар. Кадерләр безгә күрсәткән игелекләре, изгелекләре, ярдәмнәре бүген безнең балаларыбызга, аныкларыбызга ярдәм иткәнегез, нос һәм сөюгезне биргәнегез өчен сезгә иксез, шиксез рәхмәтлебез. Ходай сезне тик безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Олы җанлы, киң күңелле әтиебезне юбилей белән котлап, киләчәктә гомернең хәерлесен, озынын, сәламәтлекнең корычтай ныклысын, шатлыкларның мөлдерәмә тулысын, бәхетнең ташып торганын, тормышның ямлесен әниебез Рәзинә Хәмзә кызы белән муллыкта, тигезлектә, бәрәкәтле йортыбызга ям өстәп, балалары, оныклары өчен юл күрсәтүче маяк булып, тигезлектә бәхетле гомер кичерүләрен телибез. Әти, олы йөрәгең, җиһандай шиксез мәхәббәтле күңелдәң, тирән акылың алдында баш иеп. Безнең хакта хәстәрлек күрүең өчен мең рәхмәт әйтәбез. Безгә өләшкән йөрәк җылың үзеңә дә изгелекләр, кадер-хөрмәт булып кайтсын, кадерлебез. Изге теләк җылы сүздән башка табып булмый олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерлесин, бик тә якын, бик тә кирәкле. Олы синең биргән киңәшләрең, туры синең әйткән сүзләрең. Шатлык сөенечтән генә торсын, син үтәсе гомер юллары. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Рәзинә, кызлары Гүзәл, Гөлназ, кияүң Альберт, аныкларың Эльза, Вилена. Хөрмәтле Марат Сафуан улы, 65 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Ходай Тәгалә сезгә көтелмәгән шатлыкларны өйеп бирсен.
Алдагы гомер елларыгыз исәнлектә, саулыкта үтсен. Тик рәхмәт сүзләре генә ишетеп, рәхәт яшәргә язсын. Җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти яни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сай хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Худай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларда булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк.